Мансарада. Һәм әнинең туган көнен билгеләп үттек шул көзге якта. Бер атнадан соң миңа хәбәр килде. Әним шалтырата, эфирга әзерләнәм. Әтиңә авыр булды әле кызым ди. O вакытта инде ne kadar ciddi икәнен аңламыйсың. Аяз көнне яшен суккан кебек бит инде. Инсульт иде инде. Орчада без әлегә диде. Мин инде бөтен эшемне ташлап, хәерле итәдә эшләгән вакыт кайтып киттем Орчага. Вакыттагы табиб әлдә эшли инде ул. Ринат Мирбатович әйтә инде. Мин беләм инде аны, аралашкан кеше минем белән. Фәрида ди, сиңа ди бик нык булырга кирәк инде ди. Казанга китүнең мәгънәсе булмас. Шушында гына дәвалык, чөнки юлда йөртергә кирәкмәс. Әзерлерәк булып тора инде диде. Хәзер начарлыгына уйлыйсың бит инде. Әни инде ул вакытта нык булырга тырыша, әле бит 15 яшь кенә ул вакытта, нәкәш бәләкәй. Мин инде уйладым да, ялалым микән, кайтым микән инде карашырга дим. Шуннан әйтәм, булай да булмас, инде эшләп тә торырга кирәк. Ничектер мин үземне шул вакытта әнигә карап кулга алдым. Туктале, әйтәм, Аллаһ Тәгалә ничек биргән, берәү дә белми бит инде, күпме язган. Әле тырышып, тырмашып яшәп китәр, комага киткән иде ул вакытта. Аннан соң уколлары кирәк булды бит кыйммәтле. Алла рәхмәте булсын минем дусларыма, чын дусларның барлыгына менә шул вакытта инандым. Әле миңа таныш булмаган кешеләрдә хәтта аның финанс ягы да бар бит инде. Больницадан да әлбәттә инанда булыштылар һәм дусларым да булышып, менә шушы кыйммәтле уколларны вакытында алып кайтып, дәваның файдасы тиде. Алла рәхмәте белән әти 2 ай эчендә аңына килеп, реанимациядән чыгып, үз аякларында йөрерлек хәлгә килде. Операциялар ясарлык булмады инде, анда кирәкми диделәр. Ләкин сөйләшү югалды инде, теләвыз булмады. Бөтен нәрсәне аңлый, зихене шундый нык әйбәт иде, ахыры көнгәчә шулай булды. Менә шул халәтендә ул 4 елдан артык яшәде.